Аллаһ субхана ва тааля һәрберебезгә үз мәсьүлиятләрен йөкләде, кардәшләрем. Һәрберебездә үзебезнең мәсьүлиятебез бар. Бер яктан, әлбәттә, динне өйрәнү һәм шул, шул беренче булып тора, әлбәттә. Һәм гомумән карасак, Аллаһ субхана ва тааля истебезгә йөкләде аның хакын үтәү һәм кешеләр хакын үтәү. Ләкин шул ук рәвештә кеше үз табигатенә карап гел сәбәп эзли. Аллаһ субхана ва тааля әйткәнне үтәмичә яшәр өчен. Төрле сәбәпләр эзли. Һәм шулардан берсе кайдашлары, кардәшләр әйтәләр, әйтәләр, "Ну, миңа ул кирәкми" диләр. Әйтәсең, әйдә инде динне өйрән, намазга бас. Ну, миңа кирәкми ди ул. Нәрсә кирәкми ул? Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Улайка иштараул хаята дунья бил ахира, фала юхаффафу анхумул азаб ва ла хум юнсарун." Алар ди бу дөньяны сатып алдылар. Нәрсә белән? Нинди бәя белән? Ахирәт белән. Һәм аларның газаплары җиңелрәк булмас ди. Һәм бер кайчан да аларга бернинди ярдәме дә булмас. Бу дөнья 60-70 ел гына. Аның турында сөйләшкәнебез бар, кардәшләрем. Тегендә мәңгелек. Күпме сиңа бу дөньяда бирмәсәләр дә, барыбер син хәсрәттә, әгәр дә ахирәтне түләп бу дөньяны сатып алсаң. Тагын бер сәбәп, кардәшләрем, әйтәләр, ну, шул миңа кирәкми дип уйламыйлар. А мин аның турында уйламыйм ди. Гел гафләттә яшәп яшәп яшиләр, кардәшләрем. Ләкин ни кызык? Әгәр дә син гафләттә яшисең икән, әгәр дә сиңа кирәкми икән, барыбер вакыты килә бит. Нәрсә эшләрсең син Аллаһ субхану ва тааля кыямәт көнне сиңа сорау биргәч, менә сиңа аяклар бирдем, куллар бирдем, менә бу бөтен нигъмәтләрне биргәнем, нишләп намаз үтәмәдең? Әле бу дөньяда уйлаганда җиңелрәк ни өчен? Чөнки бу дөньяда уйлаганда син уйлыйсың, ага, үтәмәдем, хәзер янәдән тәүбә кылып үтәргә була. Төзәтеп була, гафу сорап була. Менә шуны аңларга кирәк. Теге дөньяда кыямәт көне барып чыккач, бер нәрсә төзәтеп булмый. Үкенсән дә син, үкенмәсән дә, кире кайтып, бер нәрсә дә үзгәртеп булмый. Менә нинди багаж белән, изгелек белән киттең, я гөнаһлар белән, шуны белән шунда Аллаһтан алдында килеп басачаксың. Күңелебездә җиңел булмас. Бу дөньяда безгә җиңелрәк, чөнки без уйлыйбыз, төзәтеп була, гафу сорап була, үзгәртеп була. Теге дөньяда исә бер нәрсә үзгәртеп булмас. Хакын хатын хакын үтәмәдең, әгәр дә бу дөньяда гафу сорамадың, хакын кайтармадың, кире кайтып үзгәртеп булмый. Ә ниятен түбәнсетеп яшәдең, аны үзгәртеп булмый, әгәр дә бу дөньяда гафу сорап хакын кайтармаган булсаң. Бу дөньяда Аллаһ хакын үтәмәдең, намаз, ураза үтәмәдең, шулай ук теге дөньяда бер нәрсә эшли алмасын. Ул дөньяда ихтияр хакы инде синдә булмас. Һәм Аллаһ Тәгалә хадис кудусида әйтә: "Я ибади, ди, колларым минем, бу сезнең гамәлләрегез, сез үзегез эшләдегез аны, ди Аллаһ Тәгалә. Сезнең өчен аларны хисап кылдым. Аллаһ Тәгалә аларны саный. Һәрбер гамәлне. Елмайдың бер кардәшеңә, садака язылды гамәлең. Гөнаһ кылдың икән, рәнҗеттең кешене, шулай ук язылды. Аллаһ Тәгалә алынды. Һәм игелек тапкан Аллаһка шөкер кылсын. Кыямәт көне кубарып чыккач, инде игелек табасың икән, шатланасың. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер дисең. Ләкин әгәр дә хәсрәтне тапсан, үз үзенә үкенсен, ди Аллаһ Тәгалә. Чөнки менә бу дөньяда яшәгәндә гамәл белән, сүзләр белән үзебез сайлыйбыз. Бу дөньяда да түгел. Менә бу дөньяда гамәлләр кылып, эшләр эшләп, үзебез сайлыйбыз. Нинди тарафка без теге дөньяда барабыз? Үзебез сайлыйбыз. Үзебез, кардәшләрем. Бер кеше дә үзе өчен сайламый. Соңрак эшләрмен. Картайгач. Бу дөньяда бит хәзер пока яшь әле, дөнья куам, баламны карыйм. Кардәшем, син ахрысы оныттың. Әгәр дә шул сәбәпне әйтәсең, аяклар, куллар сиңа кем бирде? Аллаһ Тәгалә. Шул баланы сиңа кем бирде? Аллаһ Тәгалә. Ризыкны балаларга, балага син эшлисең дип уйлыйсыңмы? Юк. Балага ризык Аллаһ Тәгалә үзе иңдерә. Әле балага ризыгын биреп, сиңа да анардан бирә. Үтермәгез ди Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә балаларыгызны. Чөнки без сезне дә, аларны да ризыкландырабыз. Ризык дигән нәрсә, кардәшләрем, ул Аллаһ Субхану ва Тәгалә кулында. Менә шуны без аңларга тиешбез инде. 100%. Куа син, куасың син, кумыйсың син. Бер секунд, Аллаһ сакласын, бер хәл булды да, карават өстендә ятасың. Кайда ризыгың таба алмыйсың. Аллаһ кулында, шуны аңларга кирәк, кардәшләрем. Вакытым юк. Аллаһ Тәгалә 24 сәгать бирде безгә. 24. Шул 24 сәгать арасында, мисал өчен китерәм, намаз турында уйласак. 5-кә 5, бер намаз, фарыз намаз, 5 минут алып тора. 5-кә 5, 25 минут. 24 сәгать биреп тә Аллаһ Тәгалә 25 минут таләп итә вакытны. Бу бит адәм кешесе, әгәр дә кеше әйтсә, вакытым юк. Ул бит синең вакытың түгел, син Аллаһ Тәгалә аны бирде. Шул вакыт белән нәрсә эшләсең микән? Пешмәдем әле. Ярый, пешмәгәнсең, эшеңдә шулай әйтеп кара әле начальникка. Сиңа әйтсә, давай, кардәшем, отчет эзлә, эшлә әле. Әйдә, товар алып кил әле, сиңа әйтәсең, тукта әле, мин пешмәдем әле, хәр пешкәч, вот, бераз пешим инде, аннары мин сиңа эшләрмен син әйткәнне. Товар доставканы алып бар инде, әйдә. Әйдә, утынны китер, әйдә, газель белән таксида эшлә, болай кушса, тукта, менә хәр пешәм мин, картайгач эшләрмен, картайгач илтермен, картайгач отчет эшләрмен дисәң, нишләтәләр? Эштән тибеп чыгаралар да справка бирәләр. Менә бу Маратны икенче эшкә алмагыз, чөнки моның башы эшләми ахрысы дип әйтерләр. Шулай бит? Ну ничек син начальникка әйтәсең, пешмәдем дип. Ә монда Аллаһка әйтәсең. Бит аяклар, куллар сиңа Аллаһ бирде, ә сиңа әйтәсең, әле пешмәдем, ничек син пешмәдең? Начальник әйткәндә шулай э, көлке барлыкка килә, ул бит чынлап көлке бит инде. Аллаһ Тәгалә шулай ничек без әйтә алабыз? Ничек син пешмәдең? Эшлә Аллаһ әйткәнне. Әле Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирер, кардәшләрем. Андый кызык кешеләр дә бар, кардәшләрем, бөтенесе Аллаһ кулында диләр. Болар белән җиңелрәк. Ни өчен? Чөнки бөтенесе Аллаһ кулындамы? Әйе, бөтенесе Аллаһ кулында. Ярый. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Саякулу аллазина ашраку лау ша Аллаһу ма ашракна ва ла абауна ва ла харамна мин шай. Мушрикләр әйттеләр, Аллаһ теләгән булса, без дә әтиләребез дә ширк китермәс иде һәм бер нәрсә тыймас иде. Әл-Әнгам сүрәсе 148 аят. Бу сәбәп беренче түгел. Бу сәбәп яңа түгел, элек вакытта мушрикләр дә шуны әйткән иделәр. Ләкин монда ни өчен җиңелрәк? Син әйтәсең, бөтен Аллаһ кулындамы? Әйе. Ярый. Ризык та Аллаһ кулындамы? Әйе, ризык та Аллаһ кулында. Соң ризык Аллаһ кулында булгач, ни өчен син ризык табыр өчен көне-төне эшлисең, Аллаһ кулында гына димисең? Әле мәкальләр дә уйлап чыгарасың. Кем эшләми, шул эштә ашамый дисең. Ни өчен син дөнья дигәч куасың дөньяңны, ахирәт дигәч Аллаһ кулында дисең. Бәлки кеше Җәбраил алейһиссәлам килеп төшеп кулыннан алып мәчеткә алып килсен дип телидер, име шулай бит? Юк инде алай булмый, кардәшләрем. Ике дөньяны да алып бар. Без бит элек коммунизм вакытыннан килгән кешеләр. Ну, коммунизм вакытында килгән кешеләр булгач, син бит барыбер телефон белән шөгыльләнәсең, телефонда эшлисең. Ну, калдыр тогда телефоныңны. Әйт, без бит коммунизмда килгән кешеләр. Телефон белән эшләмә. Әнә теге бер комнатлы бүлмәдә яшә. Юк, кеше тырыша. Яхшы машинага утырырга, яхшы телефон белән йөрергә. Ул гаеп түгел, пожалуйста. Ләкин дөньяны алып бар, баргач, ахирәтне дә алып бар. Ул бит сиңа кирәк. Аллаһка ул кирәкми, кардәшләрем. Ә кайбер кешеләр, кардәшләрем, кануннарны үтәмәс өчен Коръән аятларына сәбәп табалар. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фаядиллаху май яша ва яһди май яша." Аллаһ Тәгалә кемне тели адаштыра, ә кемне тели туры юлга күндерә. Менә шул аятны китерәләр. Һәм шуңа күрә әгәр кеше адашкан булса, ну Аллаһ Тәгалә теләде диләр. Ә монарга ни җавап, кардәшләрем? Аллаһ Тәгалә хадис кудусида әйтә: Ва иза тақарраба иләйя абди шибран, тақаррабту иләйһи зираан. Әгәр дә кылым ди, карыш пять. Ераклагында якынайса ди, мин аңа терсәк ераклагында якынаермын. Ягъни әгәр дә кеше теләсә Аллаһка якынаерга, Аллаһ та кире тарта аны, үзенә тарта. Ва ма кана Аллаһу юди'у иманакум. Аллаһ бер кайчан да сезнең иманыгызны Юл, югал, иманыгызга югалырга бирмәс. Әл-Бакара сүрәсе 143 аят. Шулай ук изгелек, әгәр дә ихлас күңелдән кылган изгелек булса, Аллаһ Тәгалә аны аны да югалтмас, кардәшләрем. Югалту гына түгел, Аллаһ Тәгалә аны үстерә бара. Кыямәт көне барып чыккач, аны күрәсең. Бу дөньяда син ул кечкенә изгелек дип уйлагансыңдыр, ә кыямәт көне барып чыккач, аны зур итеп күрерсең, иншаллаһ. Икенче ягы теләгәне адаштыра дигәндә, фәләмма загу азага Аллаһу кулубахум, аларның йөрәкләре тайпылгач, кеше үзе теләде. Аллаһ йөрәкләрен тайпылдырды ди. Әгәр дә без Коръән Кәримдә карасак, тайпылу турында сүз барса, анда гел кафирун, залимун, фасикун, муъминун бер җирдә дә килми. Ягъни әгәр дә Аллаһ адаштыра икән, Алар кәферләр, имансызлар, алар фасиклар, гөнаһ кылучылар һәм алар кемнәр? Залимнар, гаделсезләр. Ягъни кеше үзе тели. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә генә. Бит Аллаһ Тәгалә безгә ике хак бирде. Шул ике хак арасында ихтияр хакы. Нәрсә телисең, шуңа барасың. Мәсәлән, хатын өйдә ал иренә итагать итмәүне сайлады. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә юлын. Чөнки ул шуны теләде бит. Әгәр дә итагатьне сайласа, Аллаһ Тәгалә бу юлда җиңеләйтә. Әгәр дә кеше адашырга теләсә, пожалуйста, теләдең икән, пожалуйста, син, син бит теләдең үзен. Кара песи юлны үтте, все. Кара песи юлны үтте, әгәр дә ышанасың икән анарга, Аллаһ Тәгалә юлыңны начар эшли, әлбәттә. Юл начар була. Әгәр дә син анарга ышандың, син бит үзең шул ышану белән аны сайладың. Ә бездә бит бәхет тә, нәтиҗә дә гел Аллаһ белән бәйле генә. Шуны онытмаска кирәк, кардәшләрем. Шуңа күрә онытмаска кирәк. Аллаһ субхану ва тааля безләргә мөрәҗәгать итеп әйтә: "Эй адам балалары, Эй адам баласы, сине ризыкландырам дигән вәгъдә бирдем. Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде, безгә ризык бирә, кайгырма ризык өчен. Әй адәм баласы, ризык турында синнән сорамыйм. Туры юлда булу турында синнән сорыйм. Туры юлда бул ди, бул ди Аллаһ Тәгалә. Әй адәм баласы, я адәм баласы, ни өчен син ди? Мин сора, сорамый торган нәрсә белән күбрәк шөгыльләнәсең. Ә мин теләгән нәрсәне, мин сораган нәрсәне әзрәк эшлисең. Шуңа күрә, кардәшләрем, теләгән кеше нишли? Юллар эзли. Ә теләмәгән кеше сәбәп эзли. Шуңа күрә, кардәшем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә хак юл белән барырга теләргә насыйп әйләсә иде. Бөтен сәбәпләрне атыгыз, кардәшләрем. Безгә бит бу юлны безне иң көчле яраткан Аллаһ Субхану ва Тәгалә күрсәтә. Әни әтине без тыңлыйбыз, Аллаһга шөкер. Чөнки иң яраткан, иң туры юл э, бәхет теләгән кешеләр бу дөньяда ул, ул әни белән әти. Аллаһ субхану ва тааля исә әни әтидән дә безне күбрәк ярата. Ул бит безнең өчен бу юлны сайлады. Димәк, Аллаһка тәвәккәлләп, бернинди сәбәп эзләмичә, әйдәгез аны үтик. Отабыз 100%. 100% отабыз, кардәшләрем. Бер шик тә юк. 100% отабыз, кардәшләрем. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә дөрес юл белән, дөрес ихтияр белән бу дөньяда яшәргә насыйп итсә иде.